Украинаның бір бүтінлігін яклаучылар Кырымны Украинадан айырып Русияга кушу референдумына ризасызлык белдирип Ак мәчеттә протест чарасы уздырды. Онда катнашучылар Русияга кушылу яклы Кырым хакимиятенең Кырымда Украина телевидение каналлары тапшыруларын бетереп, алар орнына Русия телевидениесен куюга да ризасызлык белдерде. Көнбатыш илләре референдум алдыннан Кырымның Русия хәрбиләре кулында булуын хөкем итте. Если вы оказались за решеткой, вы проведете там... Русияда Pussy Riot Punk төркеменең төрмәдә утырып чыккан ике әгъзасы Надежда Толоконникова һәм Мария Алёхина иректән мәхрүм ителгәннәрнең хукукларын яклау үзәген ачты. Алар иректән мәхрүм итү урыннары белән киң танылган Мордовиянең Саранский шәһәрендә матбугат очрашу уздырды. 2 елга иректән мәхрүм ителгән Толоконникова үзе дә Мордовиядәге колониядә бик озак утырган иде. Комиссия приезжает вновь. Они засвидетельствуют, какие изменения прошли с тех пор. Петербургда моңарчы бәйсез булган Lenta.ru мәгълүмат сәхифәсе җитәкчесен алыштыруга протест белдереп, ялгыз пикетлар оештырылды. Русиядәге яңа кануннар махсус рөхсәт алмыйча протест белдерүдә бердән артык кеше катнашуны рөхсәт итмәгәнгә, ризасызлар ялгыз пикет белән генә шикләнергә булган. Lenta.ru сәхифәсен озак еллар җитәкләгән Галина Тимченко сәхифәдә Украинадагы бер оппозиция җитәкчесе белән әңгәмәгә сылтама куелган өчен шәршәмбе көнне вазифасыннан алынды һәм аның орнына Мәскәү Кремле белән бәйле кеше куелды. Әфганстанда Европа берлегенең полиция күнегүләре үткәрүче вәкиллеге илнең эчке эшләр министрлыгына 6 хәрби машина тапшырды. Бу чарада Кабулда Европа берлегенең полиция вәкиллеге бинасы янында узды. Европа берлеге вәкилләре бу машиналар илдә сугышчыларга каршы көрәшне, тәртип саклауны көнбатыш көчләреннән үз кулларына алучы Әфган иминлек көчләренә ярдәм итәчәк диде. Таҗикстанда хөкүмәт вәкилләре һәм активистлар мигрант хатын-кызларның авыр хәле турында сөйләште. Башкала дүшәмбедә узган очрашуда Таҗикстанның хөкүмәттән бәйсез оешмалары белән бергә халыкара оешмалар вәкилләре дә катнашты. Алар финанс кыенлыклар сәбәпле чит илләрдә эшләргә мәҗбүр таҗик хатыннарының гаилә, ватандашлык һәм сәламәтлек проблемалары турында сөйләште. 1 миллионнан артык таҗик ватандашы чит илләрдә эшли. Аларның 100 меңнән артыгы хатын-кызлар. Бүген дүшәмбедә Русия Федерациясе Шурасы рәисәсе Валентина Матвиенко Таҗикстан президенты Эмомали Рахмон белән очрашты. Матвиенко әйтүенчә, Таҗикстан Русия җитәкчелегендәге таможня берлегенә кушылырга теләвен белдергән. Матвиенко шулай ук Таҗикстан ягының таҗик мәктәпләрендә укыту өчен 400-дән артык урыс теле укытучысын җибәрүне сорау турында да белдерде. Пакистанның төньяк көнбатышында Кар спорты фестивале ачылды. Бу чара 2008-2009 елларда Талибан төбәкне контрольгә алу өчен Пакистан иминлек көчләре белән сугышкан чорда ябылган Малам Джабба Кар спорт үзәгендә уза. Хибер Пахтунхва вилаяте хөкүмәте бу бәйрәм Пакистанның барлык төбәкләреннән һәм чит илләрдән туристлар җәлеп итәргә булышыр дип өметләнә.